Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чарылышның төп темалары. Эшлекле иртәнге аш. Азнакай белем бирү учреждениеләрендә укучылар белән очрашу узды. Безнең киләчәк көчле ныклы балалар кулында. Без бәхетле өлкәннәр, чөнки безнең балалар үз заманасының көчле кешеләр. Балаларның бармак изләрен салдырдылар. Әниләр көне уңайыннан балалар яшүсмерләр иҗат үзәгендә чара узды. Мин бу чарада катнашуыма бик шат. Шундый конкурслар күбрәк булсын иде безнең шәһәрдә. Безнең балалар бакчасына бик зур рәхмәт. Безне менә шундый матур конкурска чыгарган өчен. Без бу конкурста җиңүчеләр. Без кызым белән бик шат. Шуңа Өр-яңа премьера концерт номерлары күңелләрен яулады. Әлмәт эстрада заманча бию коллективы зур җиңү белән кайтты. Без әкият төркеме Невский проспект конкурсына бик нык әзерләндек. Жюри безнең тырышлыкны ошатты. Без беренче урын алдык. Шушы көннәрдә Дәүләт автоинспекциясының Әлмәт районы бүлеге тарафыннан машина йөртүчеләрне масса күләм тикшерү буенча чираттагы тоннель профилактик операциясе үткәрелде. Ул исерек хәлдә идарә итүче машина йөртүчеләрнең юл йөрү кагыйдәләрен бозуларын ачыклауга юнәлдерелгән иде. Әлеге операция барышында 189 машина йөртүче тикшерелгән һәм 8 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очрагы ачыкланган. Куркынычсызлык кайшын электромичә 4, техник регламент таләпләренә туры килмәгән яктылык үткәрүчәнлек 3 очрак, бер машина йөртүчесе балаларны тотып торучы җайланманы кулланмаган. Моннан тыш Кашаяк хәрәкәт полосасына чыгу кагыйдәләре дә тикшерелгән. Андый 20 хокук бозулар ачыкланган. Эшлекле иртәнге аш проектын тормышка ашыру кысаларында Азнакай белем бирү учреждениеләрендә укучылар белән очрашу узды. Анда район җитәкчеләре, депутатлар, иҗтимагый оешма вәкилләре катнашты. Шәһәрнең 2нче гомуми белем бирү мәктәбендә узган чараны безнең төшерү төркемендә күзәтте. Илмир Шәрифуллина дәвам итә. Эшлекле очрашу бала хукуклары буенча конвенцияның 35 еллыгына багышланды. Сүз балаларның хукуклары һәм бурычлары турында барды. Укучылар алдында район башлыгы урынбасары Роза Галиева, районның иҗтимагый оешма җитәкчесе Лилия Әхмәдишина, бәлиғ булмаганнар эшләре бүлеге начальнигы Илмир Хисаметдинов чыгыш ясап, үз эшчәнлекләре хакында, район тормышы турында сөйләделәр. Җитди проблемаларга да туктадылар. Мошенники, они звонят обычно по различным мотивам, да? То есть их можно распознать только в том случае, если они будут спрашивать коды. То есть к вам на телефон придут коды, и они просят, чтобы вы озвучили, сказали. Чара әңгәмә формасында узды. Бүгенге очрашуда шәһәрнең 11нче сыйныфында укучы кыз һәм егетләр катнаша. Әлеге минутларда җитәкчеләр һәм укучылар арасында җитди сөйләшү бара. Укучылар чәй табыны артында җитәкчеләргә сораулар бирделәр һәм тулы аңлатмалы җаваплар алдылар. Җитәкчеләр белдерүенчә, мондый очрашулар уңай нәтиҗә бирә. Бу теманың плюс һәм минуслары ачылды, балаларга аңлатылды. Бүгенге деловой завтракка килгән кунакларыбыз балаларның сорауларына бик төгәл җавап бирделәр инде. Аларга бик ошады. Безнең киләчәк көчле ныклы балалар кулында. Без бәхетле өлкәннәр, чөнки безнең балалар үз заманасының көчле кешеләре. Өлкәннәр дә, балалар да мондый рәсми булмаган очрашуларны ешрак уздырырга теләк белдерделәр. И мне очень понравился этот деловой завтрак. Без бик әйбәт сөйләшеп утырдык. Мин үзем өчен күп яңалык белдем. Институтлар турында, мошенниклар турында һәм башкалар турында. Нәкъ менә шундый очрашулар балаларны иркен аралашырга, районның лаеклы кешеләрен үрнәк итеп алырга өйрәтә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Ел сайын ноябрьнең соңгы якшәмбесендә Әниләр көне билгеләп үтелә. Бу бәйрәм балалар бакчаларында аеруча якты һәм нык әзерләнү белән уздырыла. Шулай Түбән Мактама 63-нче катнаш төрдәге баланың балалар бакчасының логопедик төркем хезмәткәрләре тарафыннан Әниләрне хөрмәтләү йөзеннән бәйрәм оештырылды. Балалар яраткан Әниләрне җырлар башкарды, шигырьләр сөйләде һәм бию бүләк иттеләр. Очрашу интерактив формада үтте. Әниләр балалар белән уеннарда катнашты, үзләрен иҗади номерда да сынап карады. Чара азагында балалар үз куллары белән ясаган бүләкләр тапшырды. Балаларның бармак эзләрен салдырып, тешләрен начар чистартучыларына ачыкладылар. Әниләр көне бәйрәме балалар яшүсмерләр иҗат үзәгендә дә игътибарсыз калмады. Биредә «Мамы разные нужны, мамы разные важны» фестиваль бәйгесенең финалы узды. Мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм аларның әниләре төрле мастер-класслар үткәрделәр һәм лаеклы бүләкләр алдылар. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Финалның бәйрәм программасы еш катнашучыларның күңел ачу һәм биюләреннән башланды. Күңел ачудан тыш танып белү өлеше дә бар иде. Әниләр балаларын бик әйбәт тәрбияләүдән, матур кыяфәттә булудан һәм якыннарын кайгыртудан тыш яраткан эшләре белән дә шөгыльләнәләр. Әниләр балаларын бик әйбәт тәрбияләүдән, матур кыяфәттә булудан һәм якыннарын кайгыртудан тыш яраткан эшләре белән дә шөгыльләнәләр. Финалга чыгучылар үз һөнәрләре белән бәйле махсус мастер-класслар әзерләделәр. Юлия Абрамова Тылсымлы сарай 36-нчы балалар бакчасыннан катнашучы. Остаханәдә пешекче кондитер һөнәр күнекмәләре белән уртаклашты. Посыпка сибү төрләре белән таныштырды һәм аларны ничек дөрес кулланырга икәнен күрсәтте. Мин бу чарада катнашуыма бик шат. Шундый конкурслар күбрәк булсын иде безнең шәһәрдә. Безнең балалар бакчасына бик зур рәхмәт. Безне менә шундый матур конкурска чыгарган өчен. Без бу конкурста җиңүчеләр. Без кызым белән бик шат. Шуңа барлык оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ксения Сальникова чәч тарашчы булып эшли. Балалар белән чәчне матур итеп җыю серләре белән уртаклашты. Это для нас был такой некий небольшой опыт показать о профессии, рассказать. Бу безнең өчен шундый яхшы тәҗрибә булды. Мин бу һөнәр турында, чәч тарашның нәрсә эшли алу турында сөйләдем. Миңа балаларга белем бирү мөһим иде. Чөнки балалар безнең киләчәгебез. Алар төрле һөнәрләр белән танышсыннар өчен без аларга булдыра алганның барысын да аңлатабыз. Чынлыкта да әниләрнең кайсысы да кирәк бит. Мамы разные важны, мамы разные нужны. Мне конкурс понравился, он очень крутой. Балалар кызыксынып тыңлап һәм карап кына калмадылар. Төрле биремнәрне дә актив башкардылар. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, бала һөнәрне яратып башкарырга кирәген аңларга тиеш. Конкурс проводился управлением образования. Бәйге Әлмәт районы мәгариф идарәсе тарафыннан гаилә, рухи әхлакый кыйммәтләрне ныгыту, әнигә карата хөрмәт һәм рәхмәт хисе тәрбияләү максатыннан үткәрелде. Без һөнәри ориентация, хезмәт династияләре һәм төрле һөнәрләрне популярлаштыруның абруен күтәрү модельләрен булдырабыз. Различных профессий. Стоматолог үз эше турында сөйләде. Махсус аппарат белән балаларның тешләрен тикшерде һәм аларны дөрес чистартырга өйрәтте. Махсус хезмәтләр хезмәткәре бармак эзләрен салдыру процедурасы турында сөйләп, практикада куллануын күрсәтте. Янгын сүндерүчеләр үзләренең белемнәре белән уртаклашты. Спорт тренеры мавыктыргыч гимнастика оештырды. Моннан тыш тегүче, педагог һәм нефтче әниләр үз һөнәрләре белән таныштырды. Финалга чыккан барлык әниләр дә үзләренең лаеклы бүләкләрен алды. Әлмәт престиж эстрада заманча бию студиясы коллектива Санкт-Петербург шәһәреннән зур җиңү белән кайтты. Невский проспект фестиваленә алар 2 состав алып бардылар. Әкият кеше төркеме һәм Апельсин урта яшьтәге балалар командасы. Ике коллектив та чарада өр-яңа премьера концерт номерларын күрсәттеләр. Бәйге йомгаклары турында Аса Әхмәтҗанов материалында. 10 еллык тарихы булган престиж эстрада заманча бию студиясы бүген үз эшчәнлеген дәвам итә. 4 яшьтән алып 14 яшькә кадәр биючеләр тәрбияли. Коллектив елдан-ел үсә. Бүген аларның 200-гә якын талантлы биючесе бар. Гаҗәеп синхронлык биюдә кызларның позитив энергиясе һәр тамашачының игътибарын җәлеп итә.
Студияның сәхнәгә куйган тезмәсенең кайсысы да мәгънәле. Кызлар биюдә композицияның темасын һәр элементта җиткерә. Кече төркем коллективы бәйгедә мәктәпне ничек файдалы итеп калдырырга дип аталган бию тезмәсе тәкъдим итте. Кызларның хисләре, йөз хәрәкәте бию барышында күзәтүчене үз эченә ала. Элементларны үтәү техниклары жюри әгъзаларын гаҗәпләндерде. Без әкият төркеме Невский проспект конкурсына бик нык әзерләндек. Жюри безнең тырышлыкны ошатты. Без беренче урын алдык. Кар астында хыяллар бу урта төркемнең концерт номеры. Кызларга гына хас булган барлык нәфис сыйфатларны җыйган салмак бию. Страшно, но мы всегда знаем, что у нас... Әлбәттә дулкынланабыз, ләкин без призлы урынга лаек булганыбызны һәрвакыт беләбез. Без үзебезгә ышанабыз. Җиңүдән соң алга таба үсәргә тәргеш бар. Тагын да күбрәк җиңүләр яулыйсы килә башлый. Это очень повышает, так сказать, самооценку. Иң зур Невский проспект фестиваль бәйгесе нәтиҗәләре буенча престиж эстрада заманча бию студиясының 2 составында җиңүчеләр һәм призерлар булдылар. Апельсин төркеме биючеләре 2нче дәрәҗә лауреатлары булса, әкият төркеме 1нче урынны ала. На Невский проспект мы вывозили наши новые номера. Это была премьера наших танцев. Әлеге бәйгегә без яңа биюләрне алып бардык. Бу безнең премьера булды. Жюри әгъзалары безнең чыгышны бик ошаттылар. Без бик шат шундый дәрәҗәләргә лаек булганыбыз өчен. На таком масштабном конкурсе. Яшь биючеләрнең әти-әниләре өчен балаларның зур сәхнәдә күрү аларның хыялы. Шуңа да коллектив инициативларын тулысынча хуплыйлар. Марина Викторовна һәм Адель Фанисовна безнең балаларга яңа үрләр яуларга, мөмкинлекләрен тагын да киңәйтергә ярдәм итәләр. Без аларга сәламәтлек һәм тагы да иҗади уңышларга ирешүләрен телибез. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Җиңүгә омтылыш һәм авырлыкларны үтү теләгенең шиге юк. Моны чираттагы тапкыр безнең спортчылар исбатлады. Новосибирскта Россия Кубогы кысаларында Юность России бөтен Россия ярышлары узды. Адаптив тэквондо буенча Әлмәт көрәшчеләре 8 призлы урын алды. Җиңүләрнең серен һәм ярышлардан алган тәэсирләрен безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Артур Якуповның бу спорт түрі белән шөгыльләнү теләге көтмәгәндә килә. Ярышларда еш катнашырга туры килгәнгә Новосибирскта да артыгын борчылмаган. Я узнала об этом спорте только вот с 2019 года, когда сюда мама привела. Мне нравится в этом спорте все, что здесь есть. Я здесь тренируюсь, на соревнования езжу. Россия Федерациясының 47 субъектыннан 1500-дән артык спортчы гадел көрәштә җиңүчене билгеләү өчен келәмнәргә чыкты. Катнашучылар көрәш кызу булды дип искә төшерәләр. Алар яхшы көрәш техникасы һәм ныклы әзерлек күрсәтәләр. Бу очрашу ярыш рухын ныгытып кына калмый, ә аралашу һәм тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгына да әверелде дип билгеләп үтәләр. Әлмәт спортчылары Радик Гыйззатуллин җитәкчелегендә ярышка әзерләнәләр. Интеллектуаль тайпылышлары булган балалар өчен адаптив тэквондо белән шөгыльләнү 19-нчы мәктәп базасында мөмкин. Күренекле нәтиҗәләр ныклы әзерлек аркасында барлыкка килә. Әмма шәһәребездә адаптив тэквондо өчен тренер булмаганга, спортта үсешләрен туктатмас өчен балаларга яшьлыга тренировкаларга йөрергә туры килә. Әлмәтские спортсмены, они приезжают по возможности, в основном по выходным. Әлмәт спортчылары махсус тренировка өчен чаллыга киләләр. Мөмкин булганча йөрергә тырышалар инде. Нигездә ял көннәрендә. Без аларга вакыт табабыз. Килгәч үзем алар белән шөгыльләнәм. Әлбәттә тренировкалар ешрак булсын иде дигән теләктә калам. Ниндидер чишелеш табарга тырышабыз. Нәтиҗәләр бар, яулыйсы үрләр дә алда әле. Есть куда стремиться, есть к чему расти. Дарья Тараканова ярышларның чын бизәге була. Бу спорт түрі характер ихтыярын үстерә ди спортчы кыз. Соперники не были сложными, они даже для меня очень легкими были. Соревнования проходили очень хорошо. 2 призовых места по хёнга, имитации техники. Спасибо это за все Радику Маратовичу. Ярышларда Әлмәт көрәшчеләре чыннан да югары нәтиҗәләр күрсәтә. Ин-хёнг түрі буенча үз яшь категорияләрендә Артур Якупов 3-нче, Иван Клеймин 2-нче, Дарья Тараканова һәм Олег Сергеев 1-нче урынны алалар. Техниканы ин-имитацияләү категориясендә Артур Якупов, Иван Клеймин һәм Олег Сергеев 3-нче, ә Дарья Тараканова 1-нче урынны яулыйлар.
Азнакайда ГТО нормативларын тапшыруга багышланган спорт фестивале узды. Шатыртау арена спорт комплексында район һәм шәһәр оешма предприятиеләре хезмәткәрләре көч сынашты. Анда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Тулырак алдагы материалда. Мондый чара инде 2015 елдан бирле үткәрелә. Бу дәвер эчендә азнакайлылар һәрчак алдынгылар рәтендә. Спорт буенча инде без алда республикада самый спортчы шәһәр дигән исемне без бер 6 ел инде беренче урынны бирмибез. Бу инде безнең менә ШГТОның результатлары буенча, батым менә безнең мөмкинлеге шикләнгән кешеләр арасында үтә, без елда беренче урында, менә бу администрация командалар арасында без инде ничәнче ел уже икенче урында. Ол яшьләр арасында без шул беренче, икенче, өченче урыннан төшкән юк. Менә шушларны бөтенесен берләштергәч, декабрь айында инде итог ясыйлар. Без шунда уже менә 6нчы ел беренче урын алабыз. Районда ГТО нормативларын тапшыруга багышланган чаралар һәр даим уза. Хәзер мәктәп укучылары өчен дә уңайлыклар тудырылган. Мәктәпләрдә күп бирдек, мәктәпләрдә һәрбер мәктәпкә барабыз, шу үзебезнең 30 кешене укытып кайтардык команда белән. Судьялар монда килеп бирмиләр, 1нче класстан 11нче класска хәтле барсында кабул итеп барабыз. Анда 500-400 кеше. ГТО фестивалендә 18 яшьтән 70 яшькәчә кадәр булган кеше катнаша алды. Һәр команда составында 10 кеше, җитәкчеләр үзләре дә килгән. Бүген без 10 кеше менә башладык. Үзем дә катнашам. Спорт безнең тормышыбыз. Безгә бик кирәк һөнәр. Без күп хәрәкәтләнәбез, шул хәтлек яшибез. Бүген отжимание ясадым. Отжиманиене 30 тапкыр пока ясай алдым. Монда бәйрәмнәрдә еш катнашырга туры килә. Беренче тапкыр гына түгел. Отжимание, подтягивание, бүген стрельба юк. Атарга яратадыр. Һәр бер яшь өчен үз нормативы каралган. Шалпы авылы егете Руслан Шакиров 4 минут эчендә гер күтәрү буенча зур күрсәткечкә иреште. Бу спартакиада сельский да участвовать иткәне бар инде. Бик зур ярышларга йөргән юк. Сабантуйларда катнашканым бар иде инде. Сабантуйларда елда беренче урын алам, гер буенча. Бәләкәй чактан инде тирәткән инде безне. Спорттан шөгыльләнергә. Бүген герне 4 минутка күтәрдем 126 раз. Катнашучылар бу көнне бүтән көчләрен куйдылар, чөнки ГТО беренче чиратта үз-үзеңә каршы көрәш. Бүгенге спорт фестивалендә барысы 300 кеше катнашты. Җиңүчеләр алга таба республика күләмендә Азнакай данын яклаячак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакытта Луш Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.